Хәерле көн барчагызга да. Исәнмесез. Әссәламегаләйкем. Хөрмәтле милләттәшләр, иптәшләр. Бүген безнең бирегә җыелуыбызның сәбәбе изге, игелекле, саваплы гамәл. Без татар театрының танылган артисты, Камал театрында 41 ел иҗат иткән кадерле дустыбыз, Татарстанның халык артисты Габделфәрт Габделәхәт улы Шәрәфиевның каберен зират зиярат кылырга җыелдык һәм дә бүген шушы кабернең гүр иясенә багышлап эшләнгән ташны ачу чарасы. Үзебезнең кадерле сәхнәдәшебез, дустыбыз, Кукмара егете турында сүзләребезне әйткәнче, иң башлап без шушы ташны ачыйк, ачыйк. Һәм дә бу истәлекле чараны, истәлекле эшне без үзебезнең Камал театрының баш режиссеры, мактаулы исемнәрен әйтеп тормыйм, Фәрит Бикчәнтәевка, театрыбызның директоры Илфир Якуповка, Габделфәрт дустыбызның хәләл җефете, театрыбызның хезмәткәре Эльвира Шәрәфиевага һәм дә Татарстан Мәдәният министрлыгыннан килгән вәкилебез Рәшит Самат улына тапшырабыз. Һәм хәзер рәхим итеп шушы эшне гамәл кылыйк. Алда торып торсын. Бу чәчәкләрне качка куйыйм икән? Өстенә өстенә куйсаң да ярый әле. Килеп төшәр ул. Менә монда менә. Эльвира, менә монда. Әйе. Әле суга торыйм шунда. Балтырсагыз да ярый. Хәерле сәгатьтә күркәм безнең театрыбызның соңгы бүләге булып кабул ителсен Габделфәрткә. Мәңгелек кара мәрмәр таш. Һәм хәзер шушы Кукмара җирендә туган кадерле дустыбыз турында кайбер истәлек сүзләр сөйлик.